Исәннәрмесез, саулармысыз, дуслар? Эфирда музыкаль койма хит парады һәм мин Гөлназ Сәфәрова. Бүген без иң популяр белән иң актуальны бергә кушып карарбыз. Популяр дигәнем ул хит парадка эләккән 15 җырчы. Ә иң актуале ул дөрес, Бөкеләр. Раяз Фасыйховның нервысын нәрсә чыгара ала? Агрессив Гөлназ Сираева ул нинди? Алсу Әбелханова исполкомны сүгә. Һәм кайсы җырчы Бөкедә бала табарга мөмкин? Булар һәм башкалар турында тулырак сөйлик. Бу арнада популярлар рейтингын Ландыш Нигъмәтҗанова башлап җибәрә. Темпераменты буенча холерик җырчы Бөке сүзен ишетүгә аның шундук йөзе үзгәрә. Километрларга сузылган Бөкегә эләксә, Ландышның кәефе кача, планнары челпәрәмә килә һәм бик нык ачуы чыга икән. Бер кызыклы факт: Ландышны сез көньяк трасса буенча сузылган Бөкедә очрата аласыз. Бәхетебездән җәйге таңнар көнләшә, бәхетле булыгыз диеп гөл чәчәкләр эндәшә. Сандугачлар күктән сайрый безнең матур бакчада, сайрыйлар алар кадерле саф мәхәббәт турында. Мәхәббәт күзеңдә, мәхәббәт бар икән сүзеңдә, мәхәббәт күзеңдә. Мәхәббәт бар икән сүзеңдә. Бер-беребезне аңлыйбыз сүзсез күзләргә карап. Син дә минем сыман гомерем буе. Яратам күзеңне, яратам бар икән сүзеңне, яратам күзеңне, яратам бар икән сүзеңне. Күзләреңә карыйм да мин аңлыймын сөю серен. Гашыйк булгачмы шул кадәр аңлыйм кошларның телен. Күзеңне, яратам бар икән сүзеңне. Яратам күзеңне, яратам бар икән сүзеңне, яратам күзеңне, яратам бар икән сүзеңне. Бер урында туктап калган машиналар җырчы Раяз Фасыйховның да нервысын шактый какшата икән. Бөкеләр аркасында Раяз күбрәк нервлана башлаган. Әйе, егет үзен кулга алып тынычландырырга тырыша икән. Телефоннан сөйләшә, кайбер проблемаларын хәл итә, җырлар тыңларга тырыша. Ләкин бит ничә сәгатьләр дәвамында үзеңне шул рәвешле тынычландырып утыруы ай-хай авыр. Тынычлан, Раяз. Тынычлан. Тирән итеп сулыш ал да тынычлан. Без барыбыз да шундый ук хәлдә. Ә хит парадта син 14-нче.
Bir yalgızım uyandım men erten Yazı qalgan ko'rishmabız butan Bo'shab qolgan tusli bo'ldi dunyo Aytirsinlar yashin suqdi menga Yo'q to'xta, yo'q to'xta Salma meni o'tqa Yetishmadik baribir minutqa Shul minutda barda chiqdi yo'qqa Yo'q to'xta, yo'q to'xta Salma meni o'tqa Atlayım eli ortqa iki adım Işratırmın anda seni tağım Öpkelevler uzdu indi kökten Kilme deyip eytmesiydim büten Kişirüler bilem jingil tügel Haman yoksuna bitsine köngel Sen yokta Tukta vakit tukta Atlayım eli iki yadım algan Sina taba, sina senin yanга Yok to'xta Salma meni o'tqa Yetishmadim baribir minutqa Shul minutda barda chiqdi yo'qqa Barda hal etildi shul bir kishni Bir ushima jiydim bütün kishni Kishirinde men g'ayibli deydi Kishir meni, men yaratam seni Bu kishda Kelirsin deb o'ylamadim hiç de Atlayım eli iki adım algan Sina taba, sina senin yanга Yok to'xta Salma meni o'tqa Sabır etik baribir minutqa To'xta vaqt, to'xta bir minutqa Sabır içi baribir minutqa To'xta vaqt, to'xta bir minutqa Yarar, biz büküde otururuz indi. Qo'shanda bo'lsa baribir bir kelib jetasing. Ammo yukli bo'lsang, 9-oyda bo'lsang, ham tezdan bola tobu vaqting yaqinlashsa. Bu situatsiya Gulnoz Sultonovanaqa. Bugun bo'lmasa ertaga jirshi ani bo'lirga jina. Lekin tik turmas xulqi ham ishlarning ko'p bo'luv orqasida jirshi hamon rol ortida. Gulnoz hatto YouTube'dan bolani o'zing nechik tobu turida rolikda qarab qo'ygan. Герой Sultonovga hit paradning 13-o'rinini topshiriq. Бақыт ізлейм дүния көрем биік Кетсем де мен туған аяғымнан Қиялымда кері қайтыр үшін Түні жеткенін күтіп зарыған Жанға яқын кішілерім білем Қайнап яшем сүрлі қалада Әммә түшлерімді яңан аяқ Бұлыны бойлап шабам хаманда
Барларым җиргә бәйләнгән Сисмәләрнең серле шелтерәве Мин җырлыйсы җырга әйләнгән Җанга якын кешеләр белән Кайнап яшим серле калада Әмма төшләремдә ялган аяк Баланы буйлап чабам һаманда Нәрсә, Ришат Фазлыәхмәтовка бала табасы юк. Иртән иртүк эшкә барам дип ташыкмый. Шуңа күрә дә җырчы бөкеләр диеп артык дуламый. Ришатка зур бөкедә утырыр өчен янында 3 әйбер булу мөһим. Телефон, радио һәм берәр матур кыз. Булар барысы бергә булганда, аның дөньясы түгәрәк. Ә хит-парадта ул үзе бу атнада 12-нче. Урамнарда мин йөрим, мин һаман сине эзлим. Вакыт үтсә дә сизмим, бер минутка да түзмим. Акшымырта вакыт сирин, мин һаман сине эзлим. Акшымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Акшымырта вакыт сирин, мин һаман сине эзлим. Акшымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Ак чәчәкләр кулымда, торам синең юлыңда. Ниләр икән уеңда, кемнәр икән куйыныңда. Акшымырта вакыт сирин, кайчан яныңа килим. Акшымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Акшымырта вакыт сирин, кайчан яныңа килим. Акшымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Акшымырта як сирингә, мин гашык булып йөрим. Мин гашык булып йөрим. Мин гашык булып йөрим. Җырчы Алсу Абелханова да бөкеләрдә утыра-утыра чистый гарык булган. Алсу бүтән көченә исполкомны, администрацияны сүгә һәм бу афәттә бары аларны гаепли. Универсиада дия, юлларны ремонтлыйбыз дия, бүтән комфорт югалды. Өйгә кайтып җитеп булмый дип зарлана җырчы. Әгәр Алсу бу проблеманы хәл итегез ише лозунглар белән митинг оештырса, мин шәхсән үзем аңа кушылыр идем. Әлегә әйдәгез, җырына кушылыйк. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигәле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanlar deyip deşerge, nasiplar etsin Huday. Sitkendey sihirli nurun ağılada ağılamın, jilkündürüp көңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, нигенә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик
yazmış sınavların tanımasın garmonu kuray ömürge jırlap yaşarga tuğanlar deyip deşerge nasiplar etsin Xuday Башкортстаннан Казан концертларына катнашырга килеп йөрүче Вәсилә Фәттахова да башкалабыз юлларын һәм бөкүләрне күреп шак ката. Бер кайчанда мондый хәл булганы юк иде дип уфтанып сөйли ул. Әлеге бөкүләр аркасында Вәсилә инде хәтта берничә концертка соңга да калгалаган. Нишлисең бит? Бөтенебезгә бер ел. Ә менә хит-парадта Вәсилә Фәттахова беренче унлыкны башлап җибәрер. Синнән берни дә Бәхетіңе синең үрелеми Жаным белән сиңа Һәр чак тартылсам да Шиткә китәм сиңа күренеми Сөйлә алмам ахыры Сиңа серләремне Калсын инде йөрәк түрендә Җавапсыз мәхәббәт Кемгә соң кирәк Язмыш җиле кала күңелдә Җавапсыз мәхәббәт Кемгә соң кирәк Язмыш җиле кала күңелдә Язмыш җиле кала күңелдә Беләсезме, минемчә, бөкүләрне күрмәс өчен, юлларга игътибар бирмәс өчен машинасыз 20 яшьлек студент булырга кирәк. Әнә бит хит-парадның 9-нчы позициясен алып торучы җырчы Айгөл Рәхимова бөкүләргә һич тә игътибар итми, хафаланмый, борчылмый. Түгәрәк аның дөньясы. Уфтанмыйм гомер язымның шәшкәләре сулса да Әнкәемне хәтерләтеп шәшләргә шалкынса да Гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак ябыз Миңа сине бар, сиңа мине бар түгәрәк дөньябыз Гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак ябыз Миңа сине бар, сиңа мине бар түгәрәк дөньябыз Яккан uşaklar Кош иксәм дә салкында Без бит әле сүнмәгәннәр Икебез дә якында Гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак ябыз Миңа сине бар, сиңа мине бар түгәрәк дөньябыз Татлыдан татлы мәхәббәт язган безнең язмышка Нишләр идек бу дөньяда бәхет шатлыктан башка Гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак ябыз Миңа сине бар, сиңа мине бар түгәрәк дөньябыз Гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак ябыз Миңа сине бар, сиңа мине бар түгәрәк дөньябыз Бүтән җирдә юлларны универсиадага әзерлибез дип чаң сугалар. Төзекләндерү эшләре алып баралар. Шуның аркасында урамнарны ябалар. Әмма җырчы Илназ Бах бөкүләр һич тә моның аркасында оешмый дигән фикердә. Аның фикеренчә, барысына да жүнләп машина йөртә белмәүчеләр һәм рульдәге хатын-кызлар гаепле. Минемчә, Бахка ашыгыч рәвештә барысында җинтекләп аңлатып бирергә кирәк. Яқты дүниялардан туймасақ та Қабат туып болмый яңадан Кеше бір қат туа, бір қат яши Тик бір қабат китә дүниядан Киләчәкне алдан біліп булмый Кем гомере кайчан өзелер
Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешу үзе бер гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешу үзе бер гомер. Ышмах булулары дөрестер ул, бер киткәннәр кире кайтмыйлар. Ни хәлди барып сорап булмый, үзләре дә кайтып әйтмиләр. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешу үзе бер гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешу үзе бер гомер. Күпме машина йөртүче Казан юлларын сүгән. Тик менә җырчы Вероника Кузнецова андый кешеләрне бөтенләй дә хупламый. Юллар да төзекләнсен, күперләр дә төзелсен, бөкеләр дә булмасын. Әкияткә эләктегез мәләсез диеп кабарына Вероника. Тынычлан, Вероника. Тынычлан һәм хит-парадның 7нче урынын кабул итеп ал. Мин сине куркам югалтырга теләмим. Син генә минем бердән берем җаным бер генә. Бердән берем җаным син генә. Күпер салдым мәхәббәт иленә. Мәхәббәтең шул күңелдән сизелә. Синең өчен яшисем килә. Бердән берем җаным син генә. Күпер салдым мәхәббәт иленә. Мәхәббәтең шул күңелдән сизелә. Синең өчен яшисем килә. Бер караштан гашык була кешем, бер сүздән үк сөйе кабына. Әмма ләкин күпләр саклый белми саф хисләрне гомер буена. Бердән берем җаным син генә. Күпер салдым мәхәббәт иленә. Мәхәббәтең шул күңелдән сизелә. Синең өчен яшисем килә. Эх, юллары ла юллары, Бормалы Казан юллары. Минемчә, Алина Сафиуллинаның яңа җыры нәкъ шулай яңгырар. Ни өчен дигәндә, Сафиуллинаның бөкедән башы чыкканы да юк икән. Ул башта бер җирдә утыра, аннан соң кыска юллар эзләп икенчесенә барып эләгә, ахыр чиктә шул беренче бөкегә әйләнеп кайтып, тагын капканга эләгеп утыра икән. Дөресен генә әйткәндә, без руль артындагы хатын-кызлар гел шундый урау юллар белән йөрибез инде ул. Эх, Сафиуллинаны хит-парадның 6нчы урынына урнаштырыйк. Яраларга дәва табып була. Җан ярасын кемнәрдә валла. Ялгызлыкның салкын кочагына синнән башка кемсең арала. Ялгызлыкның салкын кочагына синнән башка кемсең арала.
kişi yaramda sin Мәңгі ұмтылмаслық ярымда Мәңгі ұмтылмаслық ярымда Бүкіде утра инде чәчләребез агара. Нерв системабыз шактый какшады. Әмма җырчы Эльвира Хамматованың бүкіде сәгатьләр буе утырганы да юк икән. Гастрольләргә иртән иртүк чыгып китәбез. Бернинди машина юк. Төнлә кайтып керәбез. Шәһәр шулай ук буш дип елмаеп сөйли Эльвира Хамматова. Нерв системасы шактый тыныч җырчыга хит-парадның 5нче урынын тапшырыйк. Бәхетле булыр өчен гүнә туадыр кеше җиргә тик бәхеткә илтәр юллар бирелми бит җиңел генә тәгәрәсен гомер йомгагы тигез булсын тормыш юллары бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар тәгәрәсен гомер йомгага тигез булсын тормыш юллары буталмасын кеше язмышлары Ходай бәхет бирсен ни бар дулкынга каршы йөзәргә өйрәнәсең түзәргә тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә тәгәрәсен гомер йомгагы тигез булсын тормыш юллары бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар тәгәрәсен гомер йомгага тигез булсын тормыш юллары буталмасын кеше язмышлары Ходай бәхет бирсен ни бар Хит-парад баскычлары буенча өскә күтәрелүебезне дәвам итик. Бу атнада 4нче урын Гөлназ Сираеваныкы. Гөлназ үзен бүкеләрдә бик тыныч тота икән. Телефоннан сөйләшә, интернетка керә, тырнакларын буе һәм башка вак-төяк эшләрен башкара. Ә менә ашыга торган чагы булса, кашыгыз җәмәгать. Мин бик агрессивка әйләнәм. Кычкыртам, машиналарны уздыртмыйм, паникага биреләм, үзем кычкыра башлыйм дип сөйли Сираева. Бүкедә Сираеваны чыратырга язмасын. Тынычландык дидек микән сөюне озаттык та синнән күбрәк мин бәхетле булганмын ул вакытта минем өчен тугансың бит иң кадерлем дөньяда бигрәкләрдә кыен миңа кыен микән сиңа да югалткач кына Аталарым югалткач кына аңладым синсез яши алмауга Башка белән бу кадерле кит алмам күк кабынып яшәрмен шул бергә чакны һаман сагынып минем өчен тугансың бит иң кадерлем дөньяда бигрәкләрдә кыен миңа кыен микән сиңа да югалткач кына аңладым синсез аталарым югалткач кына аңладым синсез яши алмауы Кемгә
Әмна Айрат Сафинга Казан бөкеләре ул чүп кенә. Мәскәүдә туып, анда яшәп, башкала бөкеләрен иңләп буйлап йөрүче Айрат өчен Казан бөкеләре ул гадәти хәл. Ул зарланмый, уфтанмый, хафаланмый һәм үзен бик тыныч тота. Һәм безгә дә шуны киңәш итә. Яшә җирдә нурым калсын, ул нур тыныкланмасын. Нурсыз үткән гомер өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәмәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәмәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә исемең калсын, исмең үлемсез булсын. Синең калган буыннарга янышым аяк булсын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәмәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәмәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Үкенерлек булмасын. Үкенерлек булмасын. Хит-парадның икенче урынында Ленар Сәйфиев. Бүке дигән куркыныч афәт бу җырчыны да урап узмый әлбәттә. Ләкин Ленар да ничектер әлеге проблемага бик тыныч карый. Аның әле озын-озак бөкегә эләккәне юк диярсез. Ялгышасыз. Әле узган атнада гына ул 3 сәгать ярымлык зур бөкедә утырган. Ленар бит ул хыялый егет. Үзенең фантазиясенә чумып, хыялланып тик утыргандыр. Икенче урын. Сиңа бик якын, син миңа бик якын. Торабыз янәшә ярату ярында. Иркәләп назларымын, җыр итеп язарымын. Вәгъдә бирсәң әгәр бергә калырга. Көннәр җитсен сине язар өчен, төннәр җитсен сине назлар өчен. Яратырмын гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышып алганда. Офыкларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, һәр сулыш алганда. Офыкларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышып алганда. Офыкларда томан таралганда.
Бу аднаның ең популяр хиты ул Эльмира Сулейманованың «Кирәк түгел» җыры. Шаллы кызы Эльмира Казан юллары бүкеләре турында «Кирәк түгел Казаныгыз» дип кенә кул селти. Әле күптән түгел генә Эльмира Сулейманова Шаллыдан Казанга 500 сум түләп килгән. Ә менә Совет мәйданыннан Сазгородка хәтле такси саны 600 тәңкәгә илтеп куйган. Һәм әлбәттә, бу хәлне бүкеләр белән бәйләп аңлаткан. Борчылма, Эльмира. Аның каравы син бу атнада беренче. Шатлан әле, сөйін әле, Unut әле мин барын, азат итәм сөюемнән сиңа ни кирәк тагын. Шатлан әле, сөйін әле, Unut әле мин барын, азат итәм сөюемнән сиңа ни кирәк тагын. Сөйем диме кирәк түгел, төсе уңган сөюең, нигә кирәк азапларны, бәхет бит ул диюең. Сөйем диме кирәк түгел, төсе уңган сөюең, нигә кирәк азапларны, бәхет бит ул диюең. Кирәк азапларны, бәхет бит ул диюең. Инде тапшыру азагына якынлашты. Димәк, мин Гөлназ Сәфәрова да хәзер бүкелләрдә утырырга чыгып китәм дигән сүз. Сабырлык, сабырлык һәм тагын бер тапкыр сабырлык сорый Худайдан. Бүкелләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз. Thank you.